Миңнәхмәт Хәмәҗанов исеме 55-нче санасында кызы Гаданиянең бүген күңеле шат. Әтием минем 42-нче елны сугышка алынган. Үзенең зур баласын күрмәгәндә ул туганын 46 45-нче елны тәмамланган. 46-нчы елның декабрендә генә ел жарымнан соң Берлин госпиталендә дәваланып, әти исән-сау кыш көне кайткан сугыштан. Исмәгыйль Миңнеханов та рухы шаттыр мөгаен. Сугыштан исән-сау кайткан, туган хуҗалыгында терлекчелектә эшләгән, умартачы буларак хөрмәт казанган. Исән булса, әлеге изге эшне башкарган улы Минталип белән дә горурланыр иде мөгаен. Пенсияга чыкканча шул колхозда, ул ветеринарий колхозы булып торды. И менә шул колхозда терлекчелектә эшләде, умартачылыкта эшләде. И Аллага шөкер, ул вакытта алар зарлана белмидер. Суткасы белән эшләр. Тантаналы чарада Минталип Исмәгыйль улы адресына мактау сүзләре күпләп әйтелде. Мемориалны шунда итеп төзегән Минталип Исмәгыйлевич Миңнехановка зур рәхмәт белдерәсем килә. Ул моның белән генә шикләнмәде. Үзара финанслау программасында катнашып, быел безгә 50 000 сум акча биреп бирде. Аңа зур рәхмәт. Дай Бог ему здоровья. Кутлаулар Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы Илдус Диндаров укыган шигырь, монументка чәчәкләр салу 1 минутлык тынлык тантанага патриотик рух өстәде. Минталип Миңнеханов бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашучы авылдаш 4 егетнең әниләренә күчтәнәчләрен тапшырды. Аллаһның рәхмәте яусын. Мондый хәсрәтләрне күргән булмасын балаларыбызга, аныкларыбызга, киткән балаларыбыз исән-сау кайтып. Әби бабайларның киндек каны тамган җирне ярату, үсеп килүче буынга үрнәк булсын иде дип саный Минталип ага. Туган җир ул значит изге җир. Менә туган җирне инде ничектә булса значит поддержать итәргә. Туган җирдә менә шул тормыш учагы сүнмәсен дип. Ул менә шулай нидән бер поколениедән икенче поколениегә киләчәк буыннарга шулай узып барсын дип. Соңыннан Минталип Миңнеханов барлык авылдашларын мәктәптә әзерләнгән аш мәҗлесенә чакырды. Резеда Гинеева, Ишат Мәхмүтов, Гөлназ Хәсәншина, Нурлат хәбәрләре.